Нурлы мәчет конкурсы барышында беренче чиратта Аллах йортларының төзеклегенә игътибар ителде. Бу яктан бәя биргәндә мәчетләр каралган, территориялары чиста, агач куаклар, чәчәкләр утыртылган. Аларның күбесе җанлы тормыш белән яши. Дини бәйрәмнәр, конкурслар үткәрелә. Гарәп графикасына, ислам нигезләренә өйрәтү буенча укулар оештырылган. Мәчетләребез соңгы вакытта бик күркәм, аларның иче дә тышы да инде һәр вакыт караулы булып торалар. Киләчәктә дә инде бу мәчет эшчәнлеге һәр вакыт күз алдында булыр дип әйтәм инде. Монда җирлек башлыклары белән имамнарның бергә эшләве күренеп тора. Халыкка рухи тәрбия бирүдә җирлек башлыклары, дин әһелләре һәм авыл җәмәгатьчелеге кулга кул тотынып эшләгәндә генә уртак максатка ирешеп була. Үрәшбаш, Баланлы, Тойгылды, Иске Карамалы, Әмәкәй, Мәлләтамак мәхәлләләрендә имам белән җирлек башлыгының бердәм эшләве күренә. Үрәшбаш мәчетендә халыкка дини белем һәм тәрбия бирү 2004 елда ук башланган. Җәйге айларда дини лагерьларда оештырыла. Октябрьдән башлана безнең укуларыбыз, безнең мәчетләребезнең ишекләре һәр көнне ачык. Мәктәп балалары да килеп уку, тәрбия, әхлак дәресләрен ала мәчетебездә, олыларда укулар алып барабыз. Нурлы мәчет конкурсы нигезләмәсе буенча Аллах йортларының тарихын өйрәнеп, аларда хезмәт иткән дин әһелләрен барлау, мәчетнең еллык эшчәнлеген чагылдырып, презентация эшләү бурычы куелган иде. Әлеге шартны 7 мәхәллә генә үтәгән булып чыкты. Бәйгедә урыннар да нәкъ менә алар арасында билгеләнде. Үрәшбаш авылы мәчете иң югары бәягә, гран-прига лаек булды. Беренче урында Тойгылды авылының Яшел мәчете, икенчедә Баланлы авылының Корбангали, өченче урында Әмәкәй авылының Рәмзи мәчете. Аларга акчалата премияларда бирелде. Халыкка рухи әхлакый тәрбия бирүдә без Корбангали мәчетебез белән кулга-кул тотынышып эшлибез. Дини чараларыбызны да, авыл җирлегендә булган башка чараларны да менә шушы мәхәллә белән берлектә үткәрү, халыкны мәчетләргә, әдәпкә, әхлакка тарту үз нәтиҗәсен бирә. Әгәр дә бердәм булсалар, безнең мәчетләребездә күркәм була, җирле халыкка да күркәмлек һәм мәчетләрне эшләтү, анда йөрүчеләрнең санын арттыру, шушы ике имам белән авыл җирлеге башлыкларының бергә эшләүенең нәтиҗәсе булып тора. Конкурс барышында проблемалар да ачыкланды. Кайбер мәчетләргә ремонт кирәк, кадрлар мәсьәләсе дә хәл итүне сорый. Яшьме ул, картмы? Имамнар һәм абыстайлар үзләренә дәвамчылар әзерләргә бурычлы. Гыйлемле яшьләрне имамнарга ярдәмче итеп алу, дини йолаларны башкарырга өйрәтү бурычы йөкләнде. Әлфинур Дыңманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.